Алдагы ике сәламне без яңа Зимница авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек матур юбилеен якташыбыз Мухаммедов Рафик Абдуллы каршылый. Аны күркәм гомер тантанасы белән ихластан тормыш иптәше Дания, улы Фәнис, килене Римма, аныклары Данис һәм Амина котлыйлар. Иратлар сентименталь сүзләр яратмый диләр. Тик без яраткан кешебезнең туган көнендә йөрәгебезне тутырган сүзләрне әйтмичә кала алабызмы соң? Өстәвенә, без аны яхшы беләбез һәм аның бүген шактый дулкынлануын сизәбез. Яраткан кешебез. Бүген календарның иң матур датасы, үзенчәлекле көн. Син бөтен дөньяны үзеңнең барлыкка килүең белән нурга күмгән көн. Син минем шундый әйбәт, матур, көчле, акыллы һәм яраткан тормыш иптәшем. Сине туган көнең белән котлыйбыз һәм шундый ук искиткеч ир-ат булып калуыңны телибез. Яраткан ирем, мин синең язмышымда барлыкка килүең белән бәхетле һәм хисләребезнең үзара булуына ышанам. Бәхетле күзләрең үзең өчен үзләре сөйли. Менә инде 35 ел дәвамында без матур яшәп киләбез. Өстәвенә, тормышыбызны бизәп, 2 балабызны да үстердек. Бүген аныкларыбызга шатланып гомер итәбез. Бел, мин сине мәңге яратачакмын. Тормышыбызның соңгы көннәренә кадәр тугрылык саклыйм һәм һәр чак янәшәңдә булачакмын. Якыныбыз, бүген туган көнең. Каршыладың тулып шатлыкка. Күзләреңнән күрәм, бик бәхетле бу тормышта гаиләң барлыкка. Бер арымый тырыш хезмәт итә. Техникада тапты кәсебен. Ашыкма син тормыш куар өчен. Аллаһ бирер безгә насыбын. Онытма син, иң мөһиме җирдә исән-имин, гаиләң, балалар, якыннарың, хатын, сабыйларың сиңа бәхет теләп калалар. Әтиебез алтын куллы ир-ат дигән исемен лаеклы килеш яклап чыга алды бу гомерендә. Ул үз дәверендә күпме, нәрсә генә эшләмәгәндер. Тик иң мөһим, иң олы төзегән әйбере аның ул безнең гаиләбез. Әни белән җылы учак тудырып, безгә, сөекле балаларына гомер биреп, матур итеп тәрбияләп үстереп, һәммәбезне дә олы тормыш юлына бастырдылар. Бүгенге көнгә кадәр хәлләреннән килгән кадәр ярдәм итеп яшиләр алар. Әтиебез турында аерым сүзләр әйтәсе килә. Әтиләр төрле булалардыр. Тик безнеке иң уңганы, иң булганы, иң тырышы, иң сабыры, иң акыллысы, иң батыры һәм иң яратканы. Гомумән алганда, без әтиебезнең патриотлары. Рәхмәт сөеклебез, безнең шундый якын кешебез була алганга. Син бик җаваплы, җитди, бик гадел булып үстерергә тырыштың безне балаларыңны. Гомере буе эшне сөяргә яраттың. Һәр килгән мал да халал булырга тиеш дип өйрәттең. Һәм үзең дә үрнәк булып безгә яшәдең. Без бүген дә синең киңәшләреңнән башка эш кылмыйбыз. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа, әти. Бел, без сине бик нык яратабыз. Әти диеп дәшәр кешең булу бу тормышта олы бер бүләк. Гомер буе булдың әти безгә зур үрнәк тә, таяныч һәм терәк. Сиңа карап бүген сыкланабыз, шөкер итеп яшәп киләсең. Барыбызга ата-назыңны син мулдан биреп бәхет сизәсең. Аныкларың үлеп яраталар, бабай диеп сөеп дәшәләр. Без беләбез, алар сиңа охшап матур тормыш кырып яшәрләр. Хәтердәме, без дә бала идек, аза идек, булды ул чаклар. Ләкин әнкәй безне орышканда яклады ул, әткәй кочаклар. Гафу ит син, әгәр ялгыш кына китергән булсак борчу хәсрәтләр, кабул итче бездән матур җырлар белән йөрәк түрләреннән теләкләр. Кадерле Рафик Абдуллович, тормыш иптәшегез, бала аныкларыгыз белән юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм алар сайлаган матур җырны бүләк итәбез.
Дәвам итеп, Мөхәммәдов Рафик Абдул улы хөрмәтенә килгән Саидовлар гаиләсенең хатын укып китәбез. 60 яшьлек юбилее белән аны кода-кодагыйлары Мәүлид Исмаилович, Камил Мәүлетович, Зәкия Фуатовна, уллары Алмаз, Әлмәт шәһәреннән кодачасы Асия Мәүлетовна, кызы Ләйсән белән котлыйлар. Кеше гомерендә кан кардәшләреннән башка балалар аркылы килгән җан кардәшләре дә була. Безнең бәхеткәдер инде. Кодаларыбыз белән нык уңды, дип язалар Саидовлар гаиләсе. Алар бик күркәм гаилә. Кеше ясында ни күрә шуны эшли дип әйтәләр. Бу шиксез хакыйкать. Чөнки киявебез Фәнисне кодаларыбыз үзләре шикелле үк бик матур тәрбия биреп үстергәннәр. Моның өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Кодаларыбыз 2 матур бала әти-әнисе. Бу дөньяда да без аларга бары бәхет, кайгы җилләренең урап бетүен телибез. Кодабыз, менә синең кабатланмас матур туган көнең. Рөхсәт ит сиңа җылы теләкләребезне җиткерергә. Беренчедән, саулыгың какшамасын, иманың нык булсын, барасы юлларың ак, эшлисе малларың бәрәкәтле булсын. Кодабызның туган көне. Гаиләбездә зур бәйрәм. Аңа теләкләр телибез, матур булган зур бәйләм. Кодабыз егет шикелле, дәртле, акыллы ир-ат. Котлыйбыз ихлас күңелдән без сине кабат-кабат. Теләгәндә сайлап куйдык иң изгесен теләкнең. Беләбез без, иң мөһиме каты саулык кирәкнең. Кодагый белән тигез-тик матур гомер итегез. Алтын туйга икәүләшеп күгәршендәй җитегез. Тормышыгыз сыкланырлык, горурланып яшибез. Әле ярый кодалар бар тормышыбызда дибез. Иманлы булсын киләчәк, гөрләсен эй эшегез. Һәр чак яхшылыкка гына илтсен һәрбер эшегез. Кадерле Рафик Абдулович, без исә Саидовлар гаиләсе теләкләренә рәхәтләнеп кушылабыз. Матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы гомерегез хәзер яңгыраячак җыр сыман матур булсын. Гомер буйлап барам, барсын уйлап барам, уйлары бетмәле түгел. Гомер буйлап барам, барсын уйлап барам, уйлары бетмәле түгел. Аллай итеп карыйм, булай итеп карыйм, башың җитмәле түгел. Аллай итеп карыйм, булай итеп карыйм, башың җитмәле түгел. Акыллы да булдык, ахмаклыкта кылдык, барсы да булды инде. Акыллы да булдык, ахмаклыкта кылдык, барсы да булды инде. Шатлыкларда, авыр вакытларда, булды да узды инде. Булды шатлыкларда, авыр вакытларда, булды да узды инде. Кайгыларда, үземнеке барда, үземнең юлдан барам. Шатлык кайгыларда, үземнеке барда, үземнең юлдан барам. Әллә кем түгел без, әмма ким түгел без, әллә кем булганнардан. Гомер буйлап барам, барсын уйлап барам, уйлар бетмәле түгел. Гомер буйлап барам, барсын уйлап барам, уйлар бетмәле түгел.
iz kaldırıp gittim bu dünyada deysen ömür jitmeli tugel iz kaldırıp gittim bu dünyada deysen ömür jitmeli tugel ömür jitmeli tugel başın jitmeli tugel